әнилер элекке бұрын заманнан инде кыз вакыты кияүгә чыккач инде менә шул тәңкәләр белән. Хәзер ул тәңкәләр түгел инде. Элекке инде көмеш тәңкәләр булган бит инде ул. Без элекке менә шул әйберләрне саклыйбыз, ташларга уебыз юк. Бу 1957 елда куелган күлмәк. Моны куйган безнең элекке апайларыбыз 20-30-28 елга апалар куйган. Безнең авылда бик оста куючы бар. Менә Әнисә апа. Менә аның кызы. Менә кызы тора. Әнисә куя, үзе тегә. Менә аны күлмәктәре монда. Әниемнең күлмәге, менә үзе кияүгә чыкканда шул күлмәге булган инде. Калфагы да үзенеке, үзе эшләгән инде. Күлмәге дә монысын, конечно, хәзер эшләнгән инде. А булай весь костюм әниемнеке. Хәзер туйларда андый да, конечно, кимиләр, но менә бер пример, минем хәрендәшем кияүгә чыкканда, менә шушы әйберне киеп кияүгә чыкты. Традиция кертеп була. Без шуны киеп чыгабыз. Ничек ансыз булат? Менә минем кайнамның бу күлмәге 52 елны каелган. Ул мәрхүм үлеп китте, конечно. Менә минем дә калды бу күлмәкне. Миңа бирде. Монысы Оляпка суаныкы тоже. Менә яртысы тоже монета суаныкы, монысы инде российский акчалар. Туй вакытларында, бәйрәм вакытларында кызлар, егетләр җыелган чакта, гармошкалар булмаган чакта, әбиләребез алган да менә шулай итеп маттур итеп бию көйләрен уйнаганнар. Шуннан кастрюлләрнең капкачлары белән дә уйнаганнар булай итеп. Менә инде самовар утырта торган тәлинкәсе дә бар инде. Шулай итеп төрле инструментларны инде оркестр кебек итеп уйнаганнар инде рәхәтләнеп. 14 елларында 1000-нән ашу иде, ә хәзер 884 кеше. Яшьләр китә, ул да инде фермалар ябылып бетте, хозяйстволар, сельхоз хозяйство юк ул эшләр хәзер бездә. Шуның өчен вахта белән йөреп эшлиләр. Алар менә Екатеринбург, Свердловская область, кайда акча түлиләр, шунда китәләр инде. Челябинскиның үзенә баралар, Москвага тиклем баралар, менә шулай. Семьялары, гаиләләре барыбер, балалары, хатыннары өйдә аларны көтеп кала, ир-затлар менә шулай йөреп эшлиләр. Мәктәп бар, клуб, менә клубны салдылар, менә Роза үзләре, клубыбыз янып куйды, бигрәк тә начар хәлгә калды халык, шундый авыр хәлгә калсалар да бирешмәделәр. Роза үзенең иптәше Вадик белән менә шулай клуб салып куйдылар. Мен дигән кредитка баттылар. Biz hatı büttiler, bütün ben magazininde hattı. Maşinalarında hattı büttiler. Мен оқып шыққаш Культпросвет училищені 81 еліне келдім. Шол ансамбль лейсен образоваться етті. Яш коллектив ені, шынан 11 еліне бізге звание народный берділер. 2007 елдан башладық. Түгәрәк ойында қатнашырға 10 ел қатнашабыз енді. Клубта концерттан озап қалабыз. Біздің әбиләребез бірішер сағат мен баянда ойнайым, алар жырлай бей тұрғанлар еді. Енді нешеме еллар жырлайбыз. Авторский жырлар, многоголосный да жырларыбыз бар. Түрлі жырлар жырлайбыз. Мініжетлер, бәйітлер өзі біздің ауыл келерін енді. Балаларыбыз да кейіне шылай матур етіп қайырға үйренділер. Малайларыбыз да, балаларыбыз да, әбиләребез де, әнеләребез де. Ансамбль зор, ауылда бек зор.